Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вә'мур әһләкә бис-салати вастабир галәйһа". Бу аятта Аллаһ Тәгалә әйтә пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә: "Боер әһелләреңне намазга һәм даими сабырлык күрсәт ул эштә", ди. Аллаһ Тәгалә Коръәндәге күп аятләрдә ата-аналар өстендә булган, бигрәк тә аталар өстендә булган вазыйфаларны билгеләгән һәм шулардан балаларны, хатыннарны, гаиләне тәрбияләү. Һәм Аллаһ Тәгалә бу эшне ирләргә әманәт итеп тапшырган. Бу аятьтә гыйбадәтләрдән иң олысы булган намазны Аллаһ Тәгалә Ирләргә, аталарга үзләренең гаиләләренә боеруны һәм даими ул эштә сабырлык күрсәтеп, аларны намаз укытуны тикшерүне кушкан. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә, Йә әйюһәлләзина амәну ку әнфусәкум вә әһликум нара, вәкудуһән-нәсу вәл-хиҗара. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әй иман китерүчеләр! Үзегезне дә һәм әһелләрегезне дә, ягъни хатыннарыгызны һәм балаларыгызны да җәһәннәм утыннан саклагыз, чөнки ул җәһәннәм утының утыны булыр кешеләр һәм ташлар, ди. Ягъни ир-ат өстенә йөкли Аллаһ Тәгалә. Үзен дә һәм әһелләрен дә, хатынын, балаларын да җәһәннәм утыннан саклауны. Ә инде җәһәннәм утыннан котылу ул Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәп һәм тыйганнарыннан тыелып кына була. Шуңа күрә дә ата һәм шулай ук инде бабайлар ата хөкемендә, чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә бабайларны бабай дип әйтми, аталар дип әйтә. Һәм инде аятьтә килгәнчә, Аталарым Ибраһим һәм Исмәгыйль һәм Исхак дип килә, ягъни ата-бабалар, алар барсы да ата хөкемендә һәм бу вазыйфа аталарга гына түгел, аларның аталарына, аларның аталарына, ягъни бабаларга һәм аларның аталарына да йөкләнгән. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай ук әйтә: "Ва ла тусалунна амма кунтум тәгъмәлун". Һәм әлбәттә, сез соралырсыз үзегез кылган гамәлләр турында. Һәм кешенең кылган гамәленнән берсе ул аның балалары. Балалары, оныклары, ягъни нәселләре. Һәм кеше кыямәт көнендә үзенең нәселләре өчен, балалары, оныклары өчен соралачак һәм иң беренче чиратта Әлбәттә, аталар һәм бабалар. Аллаһ Тәгалә шулай ук әйтә, Юсыйкумуллаһу фи әүләдикум лиззәкәри мислу хаззил унсәйәйн. Һәм Аллаһ Тәгалә боера сезгә, фарыз кыла гаделлекне балаларыгызга карата һәм ир балаларга, ягъни аталарының, ата-бабаларының мирасыннан ир балаларга кыз балаларныкына караганда ике тапкыр артыграк өлеш, ди. Ягъни ир балаларга ата аналары үлгәндә аталарыннан, бабаларыннан калган мирасның кыз балага караганда ике тапкыр күбрәк өлеш бирелә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә аналарның да вазыйфаларын билгели балаларга карата һәм әйтә, Бакара сүрәсе 223 нче аятьтә, Вәл-вәлидәту юрдигъна әүләдәһүннә хәүләйни кәмиләйн. Һәм аналар имезерләр балаларын тулы ике ел, ди. Һәм шушы аять белән Аллаһ Тәгалә аналарның балаларга карата вазыйфасын йөкләгән, билгеләгән, фарыз кылган. Ягъни тиешле фарыз гамәл, балаларын имезү ике тулы ел дигән. Һәм инде башка аятьтә килә, әгәр инде атасы да риза булсалар, зыян юктыр, әгәр иртәрәк туктатсалар дигән имезүдән. Әгәр балага зыян килмәсә, ике яше тулганчы, ягъни 24 ай буенча инде 24 айга хәтле баланы имезүдән туктату рөхсәт ителә. Ләкин инде балага зыян килсә, ике яшь тулганчыга хәтле имезү аны тиеш була Һәм бу аналарның вазыйфасы. Ягъни хәзерге вакытта булган, мәсәлән, ире рөхсәт итми дип яки хатын-кызлар күбрәк инде инде тазарам, симерәм дип һәм башка төрле сәбәпләр белән балаларын имезүдән баш тарталар. Ләкин бу мөселман хатыннарына харам. Аллаһ Тәгалә билгеләгән, боерган аналарның вазыйфасы. җаваплылыгы балалар алдында аларны күкрәк сөте белән имезү, әлбәттә инде бу чирле, ягъни үзенә зарар китермәсә. Шулай ук аналар хакында аларның балаларга карата вазифалары Мумтахана сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла яктулна әүладәһунна" Бу пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә иман китереп, Аллаһ Тәгаләгә иман китереп, пәйгамбәребезгә килгән хатын-кызларга бәягать бирергә, иман китерергә килгән хатын-кызларга Аллаһ Тәгалә шартлар куерга куша. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм иман китереп, пәйгамбәребезгә бәягать, буйсынырга Инде вәгъдә, ант итүче, ант итергә килгән хатыннарга шарт куя, вәлә яктулнә әүләдәһүннә, һәм балаларын үтермәскә дип. Әлбәттә, хатын-кызлар анда туган балаларны үтерү турында сүз бармый, чөнки туган балаларны, кыз балаларны аталары үтергән мөшрикләрдә. Ә бу корсактагы балаларны үтерү турында килә. Иманга, исламга килүнең төп шартларыннан берсе булып, һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм аларга, аларның бәягатен, аларның пәйгамбәргә буйсынуын һәм ант итүен кабул иткән шушындый шарт белән һәм шул шартларның берсе корсактагы балаларын үтермәскә дигән. Шуңа күрә дә хәзерге вакытта да ирем төшерергә куша яки үзем теләмим дип, ягъни мөселман хатын-кызның шулай эшләве, ул Аллаһ Тәгалә каршында биргән шәһадәткә, иман кәлимәсенә көферлек кылуның бер билгесе булып тора. Шуңа күрә дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм исламга, иманга киләм дип пәйгамбәргә килгән хатын-кызлардан бәягать алганда, Инде аларның шәһадәтләрен кабул иткәндә, корсактагы балаларын үтермәскә дигән шарт белән аларның бәягатен кабул иткән. Әгәр алар инде корсактагы балаларын үтерергә булсалар, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм аларның шушы шәһадәтләрен кабул итмәс иде дигән мәгънәдә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә: Ар-раҗулу рагин фи әһлиһи вә мәс'улун ган рагиятиһи, вәл мар'ату рагиятун фи бәйти зәүҗиһа вә мәс'улатун ган рагиятиһа. Ир кеше үзенең әһле өчен көтүче, җаваплы хуҗа. Һәм ул үзенең көтүе өчен, ягъни гаиләсе, балалары, хатыны өчен җавап бирә. Аларның ашау-эчүләре өчен дә, аларның тору урыннары өчен дә һәм аларның диннәре өчен дә һәм иң беренче чиратта Коръәндә әйтелгәнчә, аларның намазлары өчен. Һәм бу инде ата кешеләргә генә түгел, ә баба кешеләргә дә кагыла. Чөнки хәзерге заманда күпчелек гаиләләрдә Бигрәк тә инде, ягъни, намаз укый торган, намаз укымый торган, ягъни Аллаһ Тәгалә кушканнардан ерак булган кешеләрдә үзләрен мөселман санасалар да, атасы була торып, үги атада үсә торган балалар яки анасы була торып, үги анада үсә торган гаиләләр күпчелек, ягъни балалар күпчелек, гомумән алганда, мөселман дигән кешеләр арасында да. Шуңа күрә дә Ата кеше үзенең балалары өчен җаваплы. Әгәр атасы юк икән, аның бабалары алар өчен җаваплы. Әгәр аталары имансыз икән, бабалары иманлы икән, мосылман икән, алар өстендә җаваплы. Әлбәттә, без күрәбез, мәсәлән, бабалары оныкларын төрле, мәсәлән, секцияләргә дә, төрле кружокларга да йөртәләр. Һәм ашыгып-ашыгып, мәсәлән, китәләр, Оныкны шунда илтәсе бар дип. Ләкин әле монда мәчеткә оныкларын ап килгән кешеләрне әле сирәк күрәбез. Аллаһ Тәгалә сораячак шушы әйбер турында, иман, ислам турында, оныкларны, балаларны, ягъни иманга өйрәттеңме, намаз укыттыңмы, кружокка йөртү турында түгел. Шуңа күрә дә шушы әйбергә игътибар итергә кирәк. Адәм баласы, ягъни монда утырган ир-атлар әле үзләре өчен генә җаваплы түгел, кыямәт көнендә гаиләләре өчен дә, хатыннары һәм балалары, бабайлар, оныклары өчен дә соралачаклар. Һәм хатын-кыз шулай ук үзенең өендә, иренең өендә көтүче һәм үзенең көтүе өчен җавап бирәчәк, ди. Ягъни иренең малын саклау, иренең иренең өендә тәртип, чисталык булдыру, Һәм инде иренә хыянәт итмәү. Шуның өчен ул җавап бирәчәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Галлиму әүләдәкум вә әһликумул хайра вә әддибухум. Һәм боера, өйрәтегез балаларыгызга һәм хатыннарыгызга изгелекне һәм аларны әдәп кылыгыз, ди, ягъни тәрбия кылыгыз, ди. Тәрбия ысуллары алар күп бит инде. Яхшы сүз белән дә, каты сүз белән дә булырга мөмкин, яки инде авырттырмыйча, гарьләндереп сугу да булырга мөмкин. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вә сәлләм монда әйтә, галлиму ди. Адәм баласы үзеннән үзе әдәпле, тәрбияле булып тумый. Фитри иман белән туса да. Һәм шуңа күрә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, өйрәтегез аларга, Белдерегез аларга, ди. Ә инде өйрәтү, галлиму, ди, гыйлем бирегез, ди. Аларга изгелекне өйрәтү һәм аларны тәрбия кылу ул тырышлыкны таләп итә. Иртән эшкә чыгып китеп, кич кенә кайтып, ашап-эчеп йоклау гына ул вазыйфаны үтәми. Бәлки, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, өйрәтегез дигән. Шуңа күрә аталар, бабалар үзләренең гаиләләрен, хатыннарын да һәм балаларын, оныкларын да өйрәтергә тиешләр изгелеккә, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәргә һәм дә аларны тәрбия кылырга. Өйрәтү генә җитми, тәрбия кылу тиешле, әдәпкә өйрәтү, күнектерү һәм аларга яхшы мисал белән өйрәтү. Һәм Аллаһ Тәгалә хәтта пәйгамбәрләр дә үзләренең балалары һәм хатыннары өчен Аллаһ Тәгаләдән сорап дога кылганнар. Өйрәтү, тәрбияләү, әйтү генә җитми, бәлки Аллаһ Тәгаләдән сорау да кирәк аның өстенә. Гыйбадәтләребездә намазлардан соң Аллаһ Тәгалә мисалын китерә доганың Коръән аят Коръән аятендә Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Раббана һаб лана мин әзваҗина ва зурриятина куррата әгъюни ваҗгална лил муттакина имама. Аллаһ Тәгалә шушы доганы өйрәтте һәм бу догада әйтелә: Эй Раббыбыз, ягъни сорарга тиеш үзенең гаиләсе, балалары өчен, нәселләре өчен. Эй Раббыбыз, бүләк итеп бир безгә Хатыннарыбызны һәм нәселләребезне, ягъни балаларыбызны безнең күз карарларыбыз булсын. Ягъни күзләр карарланып, күңелләргә, җаннарга тынычлык һәм шатлык бирә торган итеп бүләк ит безгә, ди. Һәм бу әйбер, ягъни Аллаһ Тәгаләнең бүләге, Аллаһ Тәгаләдән булып санала. Шуңа күрә бир дип әйтми, ә бүләк ит ди. Аллаһ Тәгаләнең бүләге, әгәр шундый балалар, шундый хатыннар Аллаһ Тәгалә насыйп итсә. Шуңа күрә дә сорау кирәк. Күңелләр карап, күңелләр тынычлана торган, җаннар һәм күңелләр шатлана торган хатыннар һәм нәселләр безгә насыйп ит дип. Һәм бигрәк тә инде яшь вакытта, әле өйләнгәнчегә хәтле, балаларың булганчыга хәтле сорау кирәк. Инде картайгач, Динсез хатын алып, аннан динсез балалар тәрбияләп, яки әдәпсез, алар өчен кайгырып, алар өчен, ягъни борчылып, дога кылуда инде, әлбәттә, ул савап булса да, ләкин инде ул эшне бик үзгәртмәс. Вәҗгална лилмуттакина имама, һәм безне тәкъва булган кешеләргә имам итеп куй, ди. Чөнки ата, баба кеше үзенең өендә, гаиләсендә Имам, хуҗа, һәм намаз укысалар да юлда атасы анда имам була, атасы вәгазьли, изгелеккә чакыра һәм яманлыктан тыя һәм ул алар өчен җаваплы. Шуңа күрә дә шушы доганы гыйбадәтләрдән соң, намазлардан соң, һәрвакытта ир-атлар, гаиләсе булса да, булмаса да, аталар, бабалар шушы доганы кылып торырга тиеш. Балаларны, оныкларны өйрәтү һәм тәрбияләү өстенә, эй Раббыбыз, безгә нәселләребездән, хатыннарыбыздан күзләребезне карарландыра торган, күңелләребезгә, җаннарыбызга шатлык китерә торган нарны бүләк ит, безгә бир, насыйп ит һәм безне тәкъвалар өчен, ягъни хатыннарыбызны, балаларыбызны тәкъвалардан, Аллаһ Тәгаләдән куркып, кушканнарын үтәй торган Һәм тыйганнарыннан тыела торган кешеләргә безне имам итеп, ата һәм баба итеп куй, дип сорау тиешле. Ата, ана өстендәге, ата өстендәге, бабалар өстендә булган бабалар, бабай-аталар, балаларга, оныкларга өйрәтергә тиешле, тәрбияләргә тиешле әйберләр, иң беренче, әлбәттә, иман. Аллаһ Тәгаләне танырга өйрәтү, иманга өйрәтү баланы. җаннарын һәм тәннәрен чиста тоту. Иман китерүгә өйрәткәч, Аллаһ Тәгаләгә, ягъни балалар сорау бирә башлаганнан башлап, өч яшьтән соң инде алар сорау бирә башлый. Шул вакытта аларга дөрес итеп җавап бирү, Аллаһ Тәгалә турында аңлату тиешле һәм бу, әлбәттә, тырышлыкны һәм үзеңнең үзеңнең белүеңне таләп итә. Үзең дә белмәгән әйберне балага аңлата алмыйсың. Шуңа күрә дә гыйлем кирәк, иман шартларын белү кирәк, балаларны, оныкларны өйрәтү өчен һәм дөрес итеп өйрәтү өчен. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, Ифтаху галә сибьяникум әүвәлә кәлимәтин би лә иләһә илляллаһ. Сабыйларыгызга иң беренче теле ачылгач, лә иләһә илляллаһны белән ачарга тырышыгыз дигән, ягъни өйрәтегез дигән. Сөйләшә башлау белән. Шулай ук әйткән, Игъмәлү битагатиллаһи вәттәкү мәгасияллаһи вә муру әүлядәкүм бимтиталил әвамири вәҗтинабин нәвахи, фәзаликә викаятун ләһум вә ләкүм минән нари. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, ягъни хәзерге вакытта зарланучылар күп, аталар да, бабалар да балаларының тәрбиясез, имансыз, Яки үзләренә игелексез булуына. Шулай булмасын өчен, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, Үзегез, дигән, Аллаһка итагать кылыгыз, Аллаһка гыйбадәт кылыгыз һәм Аллаһ тыйган эшләрдән сакланыгыз, дигән, ягъни үзеннән башлый. Башта үзегез, ди, Аллаһка итагать кылыгыз һәм Аллаһ тыйган яман эшләрдән сакланыгыз, һәм шуннан соң балаларыгызга боерыгыз Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәргә һәм дә Аллаһ Тәгалә тыйганнардан тыелырга. Менә шул булыр аларны саклау һәм сезне дә саклау җәһәннәм утыннан, дигән. Ягъни икесе бергә килә. Үземне дә, аларны да җәһәннәм утыннан саклау өчен, үзем кушканнарны үтәп тыйганнардан тыелырга һәм шуннан соң балаларымны да кушканнарын үтәргә һәм тыйганнарыннан тыелырга боеру кирәк. Боерыгыз дигән. Әйтү генә түгел, боеру кирәк һәм үрнәк кирәк. Шуңа күрә дә Пәйгамбәр, Аллаһ Тәгалә безгә әйткән, Вә ләкүм фи Расүлилләһи үсвәтүн хәсәнә, Сезгә Пәйгамбәрдә иң яхшы үрнәк дигән. Адәм баласы, бигрәк тә сабый бала үрнәккә карап өйрәнә. Һәм Аллаһ Тәгалә бу турыда әйткән, Сабый бала гына түгел, ә сез дә пигамбәрне яхшы үрнәк итеп алыгыз, дигән. Адәм баласының табигате шулай, Аллаһ Тәгалә шулай кылган, ул башкаларга үзенә үрнәк алып, башкалардан үзеннән яхшырак булганнан яхшы үрнәк алып, яки инде имансыз булса, үзеннән дә яманрак булганнардан яман үрнәк алып шулай итеп өйрәнә. Тумышыннан кеше алай булмый, өйрәнә. Шуңа күрә дә безгә инде Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм иң яхшы үрнәк дисә, шул ук вакытта инде Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм вафат булганнан соң инде аның юлыннан баручылар, изгеләр безнең өчен үрнәк һәм балалар өчен үрнәк булырга тиешле. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Муру әүлядәкүм биссаләти вә һум әбнәү сәбгы синин вадрибухум галәйһә вә һум әбнәү гашрин. Балаларыгызны, ягъни оныклар да монда керә, балаларыгызны намазга боерыгыз җиде яшьтән дигән. Һәм аларны мәҗбүриләп укытыгыз ун яшьтән дигән. Җиде яшьтән намазга өйрәткәч, намазның иң төп шарты булып тәһарәт тора, чисталыкка өйрәтү тиешле. Җиде яшькә хәтле инде баланы комган белән бәдрәфкә йөртү тиешле. Монда инде, мәсәлән, мәчеткә йөрмәүчеләр өстәлеп тора, Аллага шөкер, намазга, тәһарәткә өйрәнеп өйрәнәләр, йөриләр, ләкин шул ук вакытта, мәсәлән, күрәбез шундый начар гадәтләрне дә, ягъни урамнан килгән гадәтләрне. Мәсәлән, тәһарәтханәгә керсәң, теге урамдагы кебек ишеге бар, биге бар, ишеге ачык, 60-70 яшьлек бабайларның, мәсәлән, шунда басып сиеп торганнарын бөтен җиргә чәчри, аннан соң аның өчен бөтен идәнен юарга кирәк, шул килеш инде ул тапочкасы белән чыгып китә, без тәһарәт алып, шушында аякларын юып, яланаяк йөри торган һәм мәчеткә керә торган җирләргә инде шул китә. Шуңа күрә дә бу инде, әлбәттә, аларны инде 60-70 яшьтә тәрбияләү бәлки авырдыр да, ләкин шулай булмасын өчен аларны сабый вакыттан балаларны җиде яшькә хәтле комган белән йөрергә өйрәтү тиешле. Намаз укыр өчен тәһарәт шарт булып тора, тәһарәт булсын өчен бит инде истинҗаларны, тәһарәтләрне белергә тиешле. Кыз балаларга аналар. тиеш. Шул вакытта аларның күңелләре дә иман белән пакьланса һәм тәннәре дә тәһарәт белән, чисталык белән пакьланыр. Ә Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә инде, Инналлаһа юхиббул мутаххирин, Аллаһ Тәгалә пакь кешеләрне, пакьланучы кешеләрне сөя, ди. Җаннары да пакь булган, Аллаһ Тәгаләне яратучы, пәйгамбәрен яратучы бәндәләрне һәм дә инде тәннәре дә пакь булганнарны Аллаһ Тәгалә сөя һәм ярата. Аллаһ Тәгалә инде барчаларыбызны да иман әһелләреннән булып, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелып, үзебез дә һәм гаиләләребез дә, хатыннарыбыз, балаларыбыз да иман әһелләреннән булып, намаз әһелләреннән булып, инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, Җан тынычлыгына, гаилә тынычлыгына, бу дөньяда да ирешеп, ахирәттә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләренә ирешүләребезне барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Гыйбадаллаһи, усыйкум вә нәфси битәкъваллаһ, инналлаһа мә'әлләзинә иттәкау вәлләзинә һум мухсинун, баракаллаһу ли вә ләкум фил Куръанил газыйм, вә нәфәгънә вә ийякум бил аяти вә зикрил хәким, иннәһу һуәс сәмиул галим, әл-гафурур рахим, әл-муҗибу.